Бу көннәрдә Казанда 12-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены бара. Ул иң беренче чиратта авылларны саклау һәм авыл хуҗалыгын үстерү максаты белән оештырыла. Быел 3 көнлек җыенга Россиянең 40 төбәгеннән, шулай ук Татарстаннан 800 кеше бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыелды. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов эшмәкәрләр белән очрашып, продукциялар белән танышты, пленар утырышта иң уңышлыларын бүләкләде. Авылны саклау ул милләтне саклау дигән сүз. Корсын үзәгендәге пленар утырышта Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы тармагын үстерүдә актив эшләүчеләрне бүләкләде. Рәисебез авыл эшмәкәрләренә зур өметләр баглый. Безнең нигезебез авылда. Әгәр дә без авылларыбызны югалтсак, менә 4200-гә якын авыл бар, татар авыллары. Шушы авылларда бу авылның эштәлеге менә эшмәкәрләрдә сездә. Монда килгән кешеләр арасында берсе дә хөкүмәт хисабына яшәүче юк. Монда бөтенесе эшли, бүтән кешегә эш бирә. Һәм менә бу күргәзмәне карасак, бер илдә дә, бер җирдә дә мондай тәмле ризыкларны булдыра алмыйлар. Сез генә булдыра аласыз. Сезгә кул чабабыз, сезгә рәхмәт әйтәбез. Рөстәм Миңнеханов авылдан килгән һәр продукция белән якыннан танышты. Җыенның иң кызыклы өлеше күргәзмә ярминкә булгандыр. Биредә авылда җитештерелә торган һәр нәрсә бар. Хәләл ит эшләмәләреннән алып, кәҗә мамыгыннан ясалган киемнәргә кадәр. Эшмәкәрләрнең иң кечкенәсенә 19, өлкәненә 67 яшь. Лимонадлар ул безнең аерым линейка, аерым производство җибәрдек. Ул инде соклардан ясала. Онда краситель юк, шикәр юк. Ул төсне бирә аның виноград суының төсе, инде баллылыгын бирә виноградның фруктозасы. Һәр авылның үз яшәү рәвеше. Әстерхан өлкәсе Кәммени авылында Бикшураевлар карбыз кавын үстереп, аннан бал җитештерәләр. Безнең әби-бабаларыбызның онытылган дип әйтик, шундый рецептурасын без кире актарып казып чыгардык да. Карбыздан һәм кавыннан чыгарабыз карбыз балы, карбыз кайнатмасы, кавын кайнатмасы. Халык бигрәк тә яратты. Шундый эксклюзив кызык продукция булгач, бигрәк тә туристлар безнең Әстерхан өлкәсенә килгән инде сәяхәт буенча килгән халык бик нык яратып алалар. Мордовиядәге бер туган Ишалиевлар Россия регионнарын хәләл казылык белән тәэмин итәләр. Безнеке брендебез ул казылык, братьев Ишалиевых. Һәр ел килгән сайын без яңалык үзебезгә алабыз. Алла бирсә, шундый формалар аркылы без үзебезнең продукциябызны алдыңа тибәрәбез. Бу нинди икән бойлар? Җыен әле дә дәвам итә. Бүген эшмәкәрләр Кукмара районындагы сәфәрдә җирле эшмәкәрләрнең хуҗалыклары һәм эш тәҗрибәсе белән таныша. Миләүшә Мусина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.